Şorаны оештыручылар иңелек укытучы һәм устоз елын ябып, мөгаллимнәрне тәбрикләде. Җир йөзендә һәр кешенең тормыш сукмагы мәктәптән башлана. Укытучы шушы сукмактан тайпылмыйча, авырлыкларны җиңеп, туры барырга өйрәтә, диде район башлыгы Альберт Хуҗин, мөгаллимнәргә рәхмәт җиткереп. Укытучы елында безнең өчен бик күп мероприятиеләр, бик күп чаралар үткәрелде, бик күп конкурслар үткәрелде. Безнең укытучы профессиясенә, укытучы һөнәренә игътибар тагында артты дип әйтәсем килә. Укытучы һөнәре ул барыбызга да кирәк. Бүген профессормы, главамы, механизатормы, терлекчеме, алдынгы хезмәт галимме, бөтенесе дә кайчан да булса укытучы аркылы үткән. Аларны телен өйрәтергә, аларга гыйлем бирергә, аларны сөйләшергә, кешеләрне хөрмәт итәргә өйрәтүчеләрне укытучылар, остазлар дип атыйлар. Бер төркем укытучылар үз предметларының үзенчәлекләре турында сөйләде. Район мәгарифен үстерүдә үз өлешләрен керткән остазларыбыз аз түгел. Алар бүген безнең арада. Бөтен гомерен белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган хөрмәтле укытучылар укучылары белән сәхнәгә күтәрелде. Алар арасында Надежда Зибаева, Венера Кириллова, Гөлсинә Мирзаянова, Гөлнара Хакимова, Любовь Спиридонова, Рафаэль Демидов, Мәрзия Мирзаянова, Лилия Килфанова, Мөҗахит Әхмәтҗановлар да бар иде. Мин химия биология укытам, Михайловка мәктәбендә эшлим. Укытучы хезмәте зур хөрмәткә ия профессия дип уйлыйм. Һәм инде хәзерге вакытта аңа игътибар арта дип уйлыйм. Укытучы һөнәре ул минем гомерем, ул минем сайлаган профессиям, минем остазым Фаил Адибович. Аның укытуына карап, аның ничек итеп белем бирүенә карап, мин үзем химия укытучысы булырга хыялландым. Һәм инде минем хыялым тормышка ашты. 36 ел мәктәптә эшләдем. Барлык коллегаларыма да бәхет, шатлык, исәнлек саулык телим. Бәйрәмдә район мәгарифен үстерүдә һәм балаларны укытуда тирән ис калдырган остазлар турында видео сюжетлар да күрсәтелде. Россиядә гаилә елы уңаеннан Мөслим урта мәктәбе коллективы Туфан Миңнуллинның Гөргөри кияүләре комедиясын күрсәтте. Сәхнәгә бер төркем укытучы гаиләләре күтәрелде. Аларның һәр кайсына гаилә елы символикасы тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.